Быел февральда креатив индустриялар иqtisаттың айрым тармағы тип рәсми танылды. Ни өчен был тармакка шундай зур игътибар? Ижади индустрияларның илдең иqtisадына индергән өлеше нинди? Хавымыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Креатив индустриялар турасында иqtisад фәннәре кандидаты, Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты Розалия Шәрәфуллина сөйләшәбез. Хавымыгыз Розалия Радмировна, республикала креатив индустрияларга республика башлыгы Радио Хәбәр һәрвакыт җитди игътибар бирә һәм бездә креатив индустриялар советы булдырылды. 7 август махсус көн билдәләнде. Һәм шул көндә стартамакта зур сарала үткәйне. Ошо саранан һезнең тәэсираттар нинди булды? Ысынлапта быел тәүге тапкыр креатив индустриялар көне үтте безнең республикала һәм бына берничә ел инде Купец 2.0, Саудагер 2.0 шул сара менән бергә оештырылды инде ошо көн. Һәм ысынлапта бик кызыклы һәм әһәмиятле булды. Анда төрле федераль спикерлар катнашты. Бик күп безнең халык та, анда яшәгән кешеләр дә һәм башка калалардан, районнардан килделәр. Бөтәһелә шул матур сарала дәррәү тибәтәйм инде катнашып, ниндәйдер үзенә ысынлапта тәэсираттар, яңа тәэсираттар, матур тәэсираттар алып кайттылар. Бик күп кәсепчеләр, концерт программалары, милли адыктар һәм милли үзенчәлекләрдә кулланылган әйберләр хатылды бит инде. Был безнең төбәкте айрым ниндәйдер айрым үзенчәлекле итеп таныта. Һәм креатив индустриялар улар ни өчен кирәк һәм ни өчен шундай игътибар уларга шундай әһәмият уларга бирелә. Чөнки бына халыкара кимәлдә лә, Рәсәй кимәлендә лә һәр бер төбәктең үзенчәлеген таныту, ниндәйдер менә экспортка сыгу, шулай конкурент булу да бит инде мөһим. Стартамакка килгәндә инде, унда спикерлар арасында шулай ук Анита Цой булган ине. Ул музыкаль яктан гына түгел, менә мәгариф ягынан да үсешкән кеше икән. Уны яңа яктан астык дигән дөрес була шулай. Әйе, ул үзе лә шулай дип әйтте инде. Һез аптырайһығыҙҙыр инде. Мин бында ни өсөн спикер булып саҡырылғанмын тип. Ул Ростов-на-Дону ҡалаһында Донской технический государственный университеттың креатив индустриялар институтының директоры. Бына. Һәм бына быйыл ул беренсе студенттарҙы сығарҙы тип әйтергә була инде. Димәк, тәҗрибә ҙур гына, уның тәҗрибәһен тыңларға һәм үҙебеҙҙең республикала ҡулланырға күптәр йыйылғандыр. Нинди фекерҙәр, нимәләр әйтелде? Ул бик күп фекерҙәр әйтте, бик күп методикалар менән уртаҡлашты. Һәм шундай фекер әйтте ул. Ысынлап та беҙ шундай ҙур ил бит инде. Һәм һәр бер халыҡтың, һәр бер төбәктең үҙенсәлектәре бар. Телде һаҡларға кәрәк, мәҙәни мираҫты һаҡларға кәрәк. Һәм шулай уҡ таланттарға бай ил бит инде беҙ. Ижади ҡараш, ижади фекер, улар барыһы ла инновацион яҡтан да үҫеш, бына креатив индустрияларға ҡарата иғтибар да ошо бөтә тармаҡтарҙы һәм йәш таланттарҙы үҫтереүгә ярҙам итә тигән фекер әйтте инде. Башҡа төрлө федераль спикерҙар ҙа булдылар. Мәҫәлән, ТВ3-ның продюсеры, генераль директоры, креатив директоры һәм башка продюсерлар кино ягынан, киноны популярлаштырыу ягынан һәм
музыканттарды популярлаштыру, төрле безнең брендтарды нисек итеп базар кимәленә сыгарырга һәм килем алырга, бuna шул яктан фикерләр алыштылар инде. Булар бик файдалы булгандыр дигән ышанычта. Шулай бит. Разия Радмировна, беләбез, Башкортостанда игътибар бирелә сынапта креатив индустрияларга. Шулай да нинди тармактар безнең республикала айрылса нык үсешкән, кайһыгына шулай да игътибар кирәк әле? Шуны әйтергә кирәк, Россия кимәлендә ниндәй креатив индустрияларның тармактары үсешкән, безнең республикаларда шул ук тармактар, шул ук өлкә үсешкән. Президенттың тагыла бер тапкыр әйткән цитатаһын килтерәбез. Башкортстанга карап, бөтен Россия тамсылагы һымак сагыла, дип. Әйе, ысынлап та шулай. Бuna иң зур өлештә программное обеспечение алып тора. Ул креатив, ошо ижади индустрияларның иң зур өлешен ала. Оннан килә инде медиа, СМИ, пиар, реклама һәм менә өченче урында гастрономия. Башка шул ук менә сәнгать булганмы, дизайн, әйткән, әйтергә алып киткән кино сәнгате. Кино сәнгате һәм мода, шул ук модага ювелир эшмәкәрлек инә бит инде. Олар барыһы ла әз өлеште тәшкил итә. Шуга бына шуны әйтергә кирәк инде, киләсәктә әлбиттә безнең бына бай тарихлы мәдәни мирасты хаклап калырлык өлкәгә игътибар бүләргә кирәк инде. Шулай ук сәнгать өлкәһенә, медиа, СМИ өлкәһенә, шулай ук бына виртуаль реальлек, цифрлаштыру, бына яңа платформалар, гомумән инновацион технологияларга әһәмият, игътибар бүләргә кирәк инде. Дәүләт ярдәме турында беренче һүз әйтеп китәйек, игътибар бирелә тиник нимәләр белән расларбыз? Әйе, дәүләт тарафынан иң беренче әлбиттә ул финанс ягыннан. Ул гранттар булдырыла бит инде, төрле программалар, конкурслар һәм мәсәлән, хәтта электән әлбиттә ул кайһы бер өлкәләргә халым ташламалары ла бар бит инде. Бuna шул ук IT өлкәһен алһакта. Шуннан был беренче бит инде. Икенчедән консультацион һәм организацион ярдәм, бuna белем бирү ярдәме. Ул төрле мастер-класслар, ниндәйдер лекциялар булганмы ул, һәм семинарлар үткәрелә. Мәсәлән, безнең регионда, безнең төбәктә мой креативный бизнес тарафынан бик күп шундай саралар үткәрелеп тора. Өченчедән, ул инфраструктура ягыннан. Мәсәлән, яңа коворкинг үзәктәр булдыру, яки лабораториялар төзү. Шулай ук бездә бит инде технопарктар бар. Ниндәйдер яңа студиялар асу. Булар барыһы ла шундай эшмәкәрлеккә этәргес бирә. Хәтта эш урындары булдырыла бит инде. Һәм менә ижади кешеләр шундай студияларга килеп, коворкинг үзәктәргә килеп, үзләренең эшен эшләргә мөмкинлек ала бит инде. Буны әйттек, Ростов өлкәһендә хәтта айрым институт бар, креатив индустриялар институты. Безнең Башкортостанда эшкуарлар кайда укып, белем камиллаштыралар, бәлки укып ниндидер белем алалар? Әлеге вакытта төрле курслар буенча булдырылу буенча уйдар барлыкка килә бит инде. Әмма менә элек-электән шул ук нефтехник университетында элек икенчеләй атала ине ул. Хәзер шулай креатив индустриялар институты бар. Унда модельерлар, дизайнерлар, элек сервис институты, шулай бит. Дәүләт сервис институты. Белем ала. Һәм безнең Өфе
фән һәм технологиялар университетында, мәсәлән, безнең иктисад институтында профиль бар. Ул креатив индустриялар һәм эшкуарлык иктисады дип атала. Унда без магистранттарны сакырабыз. Магистратура була инде ул. Бына 2нче ел эшләп килә, уңышлы. Шуга, әгәр дә кызыксынһалар, кызыксыну табылырга инде сайтка инеп карай алалар. Әлбиттә, мугайын да кызыксыну бардыр, чөнки был тармакка сынапта игътибар арта. Разалия Ратмировна, тагыла бер һорау, хәзер төбәкләрнең үзенең реестры булдырыла. Креатив индустрияларда эшләүче эшкуарлар реестры. Был ни өчен кирәк һәм ул бөтен Россия өчен бердәме, әллә һәрбер төбәктең үзенең реестры, үзенең талаптары буламы? Шуны әйтергә кирәк, бөтен Россия өчен бердәм түгел. Әлбиттә, һәрбер төбәк үзенең үзенчәлекләренә карап, үз талаптарын ошо реестрда булдыруда эшләй ала инде. Әмма әлбиттә федераль нормативтарга, федераль закондар нигезендә был реестр эшләнергә тиеш. Мәсәлән, безнең Башкортостанда ниндәй төп шарт булып тора инде. Законлы рәвештә теркәлгән булырга тиеш. Эшмәкәрлек халым тарафынанмы ул, яки башка, бына ошо безнең төбәктә төпләнгән булырга тиеш был бизнес. Һәм икенчедән, креатив эшмәкәрлеккә карарга тиеш уның эшмәкәрлеге инде. Креатив ул бына 16-17 өлкәнән тора бит инде. Һәм акваттар бөтәһе язылган. Әгәр дә тикшерергә кирәк икән, шулай ук безнең Башкортстан Республикаһының рәсми сайтларында был положениялар, акваттар һәм реестрга нисек теркәлергә була, барыһы ла язылган. Ә был реестрда теркәлү ни өчен кирәк? Иң мөһим шарт ул гранттарга, дәүләт программаларына дәгъва итер өчен мөмкинлекләр бирә бит инде. Бына башка ярдәм программаларына, был бына бизнес өчен, иҗади кешеләр өчен кирәк. Икенчедән, дәүләт өчен дә кирәк, чөнки креатив өлкәлә эшләгән бизнесты системалаштыру өчен. Бана шул тәртип булдырырга бул өлкәдә шулай бит. Dur рәхмәт әйткәнгә, креатив индустриялар өлкәһенә асыклык индерәбез һәм аңлай башлайбыз дип әйтергә мөмкин. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, икътисад фәннәре кандидаты Разалия Шәрәфуллина белән иҗади индустриялар турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.